Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе, аны журналист Меңназым Сәфәров алып бара. Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Avul yerinde pişen kiptirlik işler biz tilegen şovuk bulmasa da, kaladagi hava turuşuna yuvarı oku yurtlarında başlandırga tırgan meşakkatler gradus sistemi kalmaz. Bu yıl oku yurtlarına kiruden indi yanılıklar var. Yuvarı oku yurtlarında königilgen balon sistemisi kayşandan bitirile başlay. Әлеге һәм башка сорауларга җавап табу өчен без бүген студиягә Россия Кооперация университеты ректоры Алсу Рөстәм кызы Нәбиеваны чакырдык. Хәерле көн, Алсу ханым. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез? Менә тагын кабул итү вакыты килеп җитте. Бу ел башкалардан нәрсә белән аерылачак? Быйыл шулай ук бик кызу ел булачак. Кабул итү мәсьәләләрендә бик күп сораулар туа безнең бүген абитуриентлардан. Менә инде балония системасына кагылышлы, бакалавриатка керергәме, кермәскәме, нинди юнәлешне кабул итәргә, нинди юнәлешне бетергәннән соң күбрәк акча алып эшли алырлар, кая урнаша алырлар. Хәзер бит инде бюджет уку йортларында яңа уку урыннары да игълан ителде, төрле юнәлешләрдә. Һәм инде абитуриентлар үзләре шундый үзләренең сайлау мәсьәләләренә килгәндә бик игътибар белән карыйлар хәзер кая укырга кергәннәрен. Чөнки менә укырга кереп, укуны бетергәндә ситуация бөтенләй алмашына ала, мөхит алмашына ала. Тормыш шулай бара хәзер. Һәм инде алган белем кирәкле булачакмы, булмаячакмы дигән шундый мәсьәләләргә бик игътибар итәләр балалар да, ата-аналар да. Менә инде безнең быел уку йортына кергән прием мәсьәләләренә кагылганда, керү мәсьәләләренә кагылганда, быел без 2 йөге белән дә ала алабыз. Былтыргы шикелле монда балалар 11-не бетереп уку йортына керә алалар, югары белем ала алалар 2 йөге тапшырып та. Ләкин инде без балаларны кабул иткәндә әлбәттә игътибар белән карыйбыз аларның югары балл булуына. Менә узган 2 елда коронавирус зәхмәте студентлар белән читтән торып эшләргә мәҗбүр итте. Студентлардан менә без аның өчен акча түләмәдек, сезнең бит бюджет урыннары булмаган вузда, без аның өчен акча түләмәдек дигән фикерләр булмадымы студентлардан? Менә безнең студентлар бик аңлап карадылар, бик аңлаешлы студентлар укый дип минем әйтәсем килә. Һәм ата-аналарга да, студентларга да гомумән рәхмәт әйтәсем килә. Бу мәсьәләгә бик шундый аңлап, хәлне аңладылар. Менә анда бит инде безнең альтернатива юк иде бернинди дә. Бездән торган әйбер түгел иде. Без уку йорты буларак аларны бик теләк белән укытыр идек сыйныфларда. Ләкин андый мөмкинлек булмагач, шундый дистантта уку мөмкинлеге булганга да бик шатланып укыдылар студентлар. Чөнки без җитәрлек күләмдә белемне бирдек, стандартларга карата бөтен белемне бирдек һәм бик тырыштык инде. Менә тагын истәмә рәвештә дә белемне бирергә безнең укытучыларның шундый фикере бар иде. Балалар юлга вакытны әрәм итмиләр, шуңа күрә 2 сәгатьне тагын без күбрәк истәмә белем бирә алабыз шушы 2 сәгать өстендә, 2 сәгать эчендә дигән шуңа күрә тагын истәмә дә белем алдылар дип уйлыйбыз без үзебезчә. Андый мәсьәләләр килеп чыкмады. Менә инде бюджет урынына кергәндә безнең бюджет урыннары бар. Урта профессиональ белем бирү юнәлешләрендә ИП әзерләү юнәлеше буенча һәм инде югары уку юнәлешләрендә икътисад буенча безнең бар бюджет урыннары, ул махсус максатчан урыннар, аларны Татпотребсоюз безнең кулланучылар җәмгыяте берлеге игълан иткән бюджет урыннары. Алар инде ул балалар икътисадны укыйлар да, районнарга кайтып, кооперативларда эшлиләр. Шунда кереп укый алалар безнең балалар. Шуңа күрә төрле юнәлешләрдә бар. Менә балония системасына килгәндә, бу бит инде безнең стереотип буларак балония системасын бакалавриат һәм магистратурага айыралар. Һәм инде советлар заманынан калган система специалитет дип стереотип буларак әйтәсем килә иде. Менә инде безнең Россия Кооперация университеты ул яктан бик конкурентлы дип саныйбыз без. Чөнки безнең специалитет программалары сакланып калды. Мәсәлән, икътисади иминлек программасы, монда инде икътисад буенча бик зур модульләребез бар. Безнең имин
иминлек буенча бик зур модульлар, бары тик икътисади иминлек кенә түгел, монда инде IT иминлек буенча да күп кенә яңа модульлар кертелде бүген. Һәм таможня эше буенча да специалитет программасы. Ул инде безнең 11 елдан бирле эшләп килә. Шушы юнәлеш без күп кенә балалар җыеп чыгарылышка хәтле аларны үстердек. Шуңа күрә менә бу ике бик популяр специалитет программасы һәм инде менә Болония системасы дип уйлап торган кешеләргә специалитет программаларына керергә бүген мөмкинлек бар. Яңадан конкрет алсак, сезнең вузга керүчеләр бакалавриатка керәчәкләрме, әллә специалитет буенча гына булачакмы? Безнең шушы программалар дәвам итә. Бакалавриат программалары да дәвам итә һәм специалитет программалары да дәвам итә. Яңа системага кичсәк, инде специалитет системасы дип әйтсәк, сез аны югалтмагансыз, димәк, уку сыйфатына зыян килмәячәк дип әйтәчәксез. Уку сыйфатына зыян килмәячәк, әлбәттә. Менә бүгенге көндә бит, менә әгәр дә без элекеге системаны карасак, безнең бик мөһим мәсьәлә иде, менә бер шәхескә күп итеп белем бирү. Менә бүгенге көндә, менә бүген бирә торган белем ул иртәгә алмашынып тора. Безнең бүгенге максатыбыз укытучылар буларак, университетлар буларак, менә студентларны һәм гомумән шәхесне үзен өйрәтергә, һәр көнне үзенә белем тупларга, һәр көнне фәнни эшлеклекләрне алып барырга, менә булган бөтен информациyaдан җыеп, яңа информация алу, яңа проект төзү, әзрәк башкача менә булган системага яңа критерийлар куеп, менә шундый яңа форматта белем бирү бу инде безнең максатыбыз. Елдан ел без безнең министрлыклар белән эш алып барабыз, мәгариф министрлыгы, хезмәт министрлыгы белән һәм нинди специалистлар кирәк безнең республикага. Менә шушы юнәлеш буенча эшне алып барабыз. Рәхмәт, Алсу ханым, алга таба да шулай итеп яшәргә һәм эшләргә насыйп булсын. Амин, рәхмәт ялсын. Сәламәт күреш. Рәхмәт.